Эфирда Сабадул Кынари телевидениесі хәйерлі кешесәнмесіз узып барушы атна вакыйгалары белән сезне атна информацион программасында таныштырырбыз. Безнең бүгенге чыгарылышта 2020 ел өчен референдум тамам. Байлар сабасы халкының 80%-тан артыгы уңай тавыш бирде. Курсабаш авылында балалар бакчасы ачылу нәниләргә зур шатлык белән китте. Инвалидлар мөмкинлеге дәвам итә. Районда узучы чаралар безнең сюжетларда. 1 декабрь көне байлар сабасында җирле мәсьәләләрне хәл итү максатларын күздә тотып үзара салым җыю буенча референдум үтте. Сайлау участоклары һәр вакыттагыча иртәнге сәгать 7-дә эшкә кереште. Байлар сабасында мәдәният йортында урнашкан 24-82 номерлы участокта 1354 сайлаучы кеше теркәлгән. Шуларның 90-ы Урта Саба авылыннан килеп тавыш бирергә тиеш. Биредә 2014 елдан башлап 2019 елга кадәр башкарылган эшләрне яктырткан стендта урнаштырылган. Байлар сабасында яшәүче Рафида һәм Әмир Миннехановлар бу чарадан елда калмаска тырышалар. Иртүк торып, шын күңелдән менә шушы референдумга килдек. Нәрсәгә килдек? Без ышанабыз аның кирәклегенә, безнең файдасына ышанабыз. Шуңа күрә безнең өлешебез керсен дип килдек. Балалар иҗат үзәгендә урнашкан 24-83 номерлы сайлау участогында да эш кайный. Комиссия тулы составта халыкның килеп тавыш биргәнен көтә. Күрсәтелгән вакытка һәм алдагы 1 сәгать дәвамында сайлаучылар сирәк кенә күренсә дә, вакыт барган саен халык агымы да ешайды. Гомумән, сабалылар мондый чараларны гражданлык бурычы итеп кабул итә, актив булырга тырыша. Иң мөһиме, ышанычлары аклануына өметләнә. Мин референдумга карашым уңай, күзгә күренеп сабабыз матурлана, яхшыра. Көннән көн күп басмалар эшләнде, юллар каралды. Менә хәзерге көндә дә безнең урамнарыбызда менә су агатырган җулаплар ясала. Дөресен әйткәндә, мин каршы түгел. Бик яхшы фикердә, эшләр эшләп тора, күзгә күренеп тора. Молодцы. Саба бөтенләй үзгәрде, матурланды. Тагы безгә әзрәк яшәргә ястыны ялдып керә телим, мондый матурлыкны күргәч. Җитәкчеләргә бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Референдум халыкка иң элек үз позициясын белдерергә, торган җирләрендә яшәү шартларын яхшырту өчен беренче чиратта нәрсәләр эшләргә кирәклегенә этәргеч бирә. Бу көнне Сабада 5 сайлау участогы эшләде. Барлык сайлаучыларның 68,62% референдумда катнашып, шуларның 80,67% уңай тавыш биргән. 2020 ел өчен җыелачак акчалар Бистәне һәм Урта Саба авылын төкләндерү өчен тотылачак. 2020 елда Саба районы оешуга 90 ел тула. Әлеге дата якынлашу уңайыннан Саба балалар иҗат үзәгендә Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Марат Галиев инициативасы белән бүләк итү көне хәйрия акциясе үткәрелде. Татарстанның халык рәссамы, Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе, Татарстан Республикасы флагы авторы Тауил Хаҗи Әхмәтов безнең якташыбыз. Тумышы белән Юсуф Алан авылында атаклы зәркәнче ювелирлар гаиләсендә туып үсә. Әлифба китабын бизәүче рәссам. Ялкын журналында һәр сон сайын чыгып килгән әкиятләргә иллюстрацияларын берничә буын балалар карап үсте. Тауил Хаҗи Әхмәтовның иҗат дәврендә тагын бер зур хезмәте Татарстан Республикасы әләмен дәүләт флагын ясау. Әлеге конкурста 100-дән артык рәссам катнаша. Тауил Хаҗи Әхмәтов тәкъдим иткән вариант җиңеп чыга. Бүләк итү көне хәйрия акциясе да нәкъ менә аның иҗатына багышлап үткәрелде. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Марат Галиев Саба ягы талантларга бай, иҗат кешеләрен бөтен кеше белергә тиеш дигән фикерне җиткерде. Это новое совершенно такое мероприятие, нового формата. Мы хотим вовлечь всех жителей Сабинского района, других районов и сделать эту акцию уже масштабировать на всю территорию республики. Сабинская земля особенно богата талантливыми людьми, и те люди, которые здесь выросли, достигли успехов, с которыми гордится наша республика, об этих людях должны знать все жители и быть участными в этих мероприятиях. И вот День дарения – это такой вклад в историю, оставить о своих предках какой-то след в музее. Вот сегодня День дарения – это подарки музею будут для того, чтобы этими картинами любовались потом все, и жители Сабинского района, и приезжали другие, смотрели, какие люди здесь есть и были, и тем самым вовлекать все слои общества нашего в культурные мероприятия.
Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Марат Галиевның ярдәмчесе Валентина Хажиәхмәтова Саба туган якны өйрәнү музеена Тауил Хажиәхмәтовның энесе Фәридкә үз куллары белән ясаган открыткасын, Татарстан Республикасы дәүләт флагының беренче макетын тапшырды. Саба районы башлыгы урынбасары Расих Закиржанов бүләк ителгән экспонатлар өчен рәхмәт сүзләре әйтте. Тауил Хажиәхмәтов татар халкының күренекле рәссамы гына түгел, менә дигән балалар тәрбияләп үстергән әти дә. Шарада аның улы рәссам-дизайнер, рәссамнарның Бакый Урманчы исемендәге премиясы лауреаты Нияз Хажиәхмәтов та катнашты. Әти безнең шын татар булуыбыз өчен тырышты. Сөйләшкәндә кулланган һәр рус сүзе өчен 5 тиен түләтә иде дип тә искә алды. Ул Саба районына рәссам Тауил Хажиәхмәтовның автопортретін, гаилә фотоальбомын, әтисенең студент елларында ясаган график эшләреннән торган альбомын тапшырды. Әтинең иҗаты, дөресен әйткәндә, ул аерым эшләрдә генә түгел, ул менә инде 30-40 ел дәвамында нәшриятта чыккан, газета журналларда чыккан рәсемнәр белән халыкка таралган әсәрләр. Шул рәсемнәрне карап, берничә буын татар балалары үскән, белем алган һәм тәрбия алган дип әйтәсе килә. Аерым эшләрнең музейларда саклана, менә Сабага берничә еллар элек, инде 10 еллап дип әйтергә була, исән калган эшләрнең бер өлеше экспозициягә бирелде. Бүгенге безнең килүебезнең төп максаты дип әйтик, ул менә әтинең энесе Фәрит абый исемле, ул кызганычка каршы 2 ел инде вафат. Аның шәхси карамагында булган эшләрне монда алып килү һәм районга калдыру һәм тапшыру дип әйтергә кирәк. Ул аның уку вакытында эшләгән эшләре. Ягъни хәзерге вакытта Сабадагы экспозициядәге эшләр, алар инде формалашкан рәссамның эшләре. Бүген алып килгән эшләр, алар Тауил Хажиәхмәтовның укыган вакытында, студент чагында ясалган рәсемнәре һәм алар шуның белән кызыклы да. Бүләк итү көне акциясында Саба балалар сәнгать мәктәбе укучылары, туган як тарихы, сәнгать белән кызыксынучылар катнашты. Балалар сәнгать мәктәбендә эшләп килүче иҗат коллективлары бәйрәмгә ям өстәде. Иң мөһиме, рәссамның үз куллары белән тудырган иҗатының бер өлеше туган ягына кайтты. Курсабаш авылында сөйнешле вакыйга, ниһаять күптән көткән балалар бакчасы ишекләрен ачты. Төзелеш эшләрен җаваплыгы шикләнгән ПМК җәмгыяте башкарган. Тулырак Әлфия Мөбаракова сюжетында. Курсабаш авылында шушы көннәрдә 20 урынга исәпләнгән балалар бакчасы ачылды. Бу тарихи көнне бөтен авыл халкы, бигрәк тә яшь балалы әниләр шатланып каршы алды. Бөтен уңайлыклары булган бу бинаны җаваплыгы шикләнгән ПМК коллективы 3 ай дигәндә төзеп чыккан. Бакчаның ачылу тантанасына район җитәкчеләре белән берлектә авыл халкы да күпләп килгән иде. Моңынчыда районыбызда кичкенә авылларда безнең балалар бакчалары, яңа балалар бакчалары төзелеп, булганнары ремонтланып килде. Бу инде төзелә, бу авылда балаларның яшь семьялар булу, балаларның күбәю белән безнең моңынчы мәктәп бинасында иде балалар бакчасы. Бу авылда безнең мәктәпнең профиле үзгәртелә. Ул коррекцион мәктәп булачак. Балалар бакчасын шуңа күрә яңа зданиягә чыгарга уйладык. Курсабаш авылында яшьләр күпләп кала. Ел саен балалар туу арта. Хатын-кызлар бала тәрбияләргә бөтен шартларда бар дип сөенә. Безнең бала шушы садикка йөри, Аллага шөкер, рәхмәт. Район хакимияте башлыгына, район директорларына шундый матур, шундый күркәм, җылы, балалар куанырлык садик оештырганга без бик рәхмәтле. Исән-сау эшләсеннәр, балаларыбыз исән-сау йөрсеннәр. Исән-сау эшләсен садикның безнең мөдире, андагы хезмәткәрләр, аларга да зур рәхмәт. Барыгызга рәхмәт. Яңа балалар бакчасы ачылу ул бик сөенечле хәл. Яңа бинага мөдир итеп Алсу Шәрәфиеваны билгеләгәннәр. Бүген бик дулкынланабыз инде. Безнең өчен шатлыклы, сөенечле мизгел. Төзелгән бакчабыз балалар кабул итәргә әзер. Бакчабызда өр-яңа җиһазлар, уенчыклар, савыт-саба. Балаларны мәктәпкә әзерләү өчен барлык мөмкинлекләр тудырылган. Сабыйлар үз бакчага яратып йөрсен, сәламәт булсын, тиешле белем һәм тәрбия алсын өчен кешебездән килгән барысын да эшләрбез. Ишектәге алт асманы кискәч, барысы да бина эченә узды. Җылы, матур, якты җиһазланган зал һәм уен бүлмәләре тасвирлап бетерергә мөмкин түгел. Җәннәт дияргә генә кала. Район башлыгы Рәис Нургалиевич Миннеханов
һәр бала белән аерым исәнләште. Аларның хәлләрен белеште. Кыш китсә кыш бабай, чәчәк алып килә яз, чәчәк алып килә яз. Бүгенге көндә кешенең тормышы яхшырту турында сүз бара. Аллага шөкер, республикабызда, авылларда да бүгенге көндә шәһәргә караганда безнең тормыш итү, яхшылык бер дә ким түгел дип әйтәсем килә. Безнең инде менә шушы балалар бакчасын алганда гына да безнең балалар бакчасы искесе начар хәлгә килгән аркасында инде без мәктәпкә күчергән идек. Мәктәптә ул таләпкә туры килеп бетми иде. Аның квадрат метрлары белән, ниләр белән. Һәм инде безнең үзгәрешләр булды. Мәктәптә бүгенге көндә үзгәреш мәктәпкә кертергә, шуның нигезендә балалар бакчасын инде икенче бина төзеп, яңа бина төзеп эшләргә булдык. Рәхмәт төзүчеләргә кыска арада тоттылар. Һәм инде менә дәүләтебез дә ярдәм итте. Моны финанслаштыруда менә шулай бергә булганда нинди хәлләребез бар бөтен тормышка аша. Инде шушы бина үз вазифасын матурлап үтәсен. Бу авылда безнең киләчәк өметләребез бик олыдан. Һәм инде фирмалар да монда төзекләндерелде. Менә хәзер яңа фирмалар төзергә дип хыялланабыз. Яңа эш урыннары булдыру. Һәм инде бу безнең Шәмәрдәннән дә, Сабадан да ерак түгел. Шуның өчен инде монда тормыш итүчеләрнең көндәлек таләпкә куелган әйберләр бөтенесе уңайлыклар бар дип әйтәсем килә. Берләшкән Милләтләр Оешмасы карары нигезендә 1993 елдан 3 декабрь Халыкара инвалидлар көне итеп билгеләнде. Әлеге дата белән бәйле рәвештә декабрь башын инвалидлар декадасы итеп үткәрү традицияга керде. 10 көнлек районыбызда уздырылган түгәрәк өстәл белән башланып китте. Түгәрәк өстәл Саба муниципаль районының Балкыш дәүләт автоном социаль хезмәт күрсәтү учреждениесе бинасында үтте. Әлеге чарада район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары, социаль яклау бүлеге, пенсия фонды, социаль иминiyat фонды, район мәгариф бүлеге, инвалидлар җәмгыяте, ветераннар советы, сукырлар җәмгыяте вәкилләре катнашты. Шулай ук чарага инвалидлар да чакырылган иде. Без инде бик күп төрле чаралар планлаштырдык. Үзебезнең район башкарма комитетының карары нигезендә. Әлбәттә инде бу спорт чаралары, сәламәтлек белән бәйле, шулай ук социаль яклау учреждениеләренең үзләренең график планнары буенча мероприятиялар планлаштырыла һәм уздырылачак. Инвалидлар турында без еш кына мөмкинлекләре шикле кешеләр дип әйтәбез, ләкин алар арасында физик мөмкинлекләре шикле булса да, рух һәм йөрәк ныклыгы, ихтыяр көче булган кешеләр дә күп. 2006 елдан инвалидлыкка чыккан Фәридә Шафигуллина да шундыйлардан. Спорт учреждениеләре базасында сәламәтләндерү физкультурасын үткәрү турында үтенечем дә бар әле, ди Фәридә апа. Мине караучы хәзерге вакытта Миләүшә исемле ханым. Миләүшә бик итәгатьле, мөлаем хатын, нәрсә кушсаң шуны эшли. Менә чәчем озын, кулым инвалид бит инде. Аны үрә, пәрдәләрне алыштырып белә инде. Әзрәк берәр чиләк бәрәңге утыртам, шуларны утыртырга, казып алырга, төпләрне йөргә, бакча бар, җиләк җимешләргә. Идәннәрне сыпырып алырга инде әзрәк шундый менә идә була бит инде. Дарулар алып килсәннәр, соң берсендә аягымны авырттырган басмада. Менә рәхмәт инде безнең хөкүмәтебезгә яхшы басма ясап куйды. Хәзер турыдан гына чыгабыз, аягымны авырттырган идем. Шул вакытта һәр көнне килеп укуллар казап, һәр көнне килергә тиеш булмаса дагы, ул атнага икәнә килә тиеш, һәр көнне килде. Үзенең яхшы мөнәсәбәте белән дәген ул күңелләрне күтәрә инде. Районыбызда 4300-дән артык мөмкинлеге шикләнгән кеше яши. 178 инвалид бала бар. Лесхоз интернат йорты бүгенге көндә хезмәтен күрсәтә. Анда 80 кеше безнең дәүләт тарафыннан госзадание дип атала. Шундый шартларда яшиләр. Һәм үстәмә 10 кеше безнең түләүле шартта яши һәм аларга хезмәт күрсәтелә. Түгәрәк өстәл артында 2020 елда гамәлгә ашырылачак мохтаҗларны озак вакыт карау системасы хакында да сүз булды. 2020 ел безнең аеруча зур яңалыкларга бай булачак. Ул инде беренчесе безнең Татарстаныбызга 100 ел
Алла берсе без аны бәйрәм итеп китәбез, районыбызга 90 ел. Шулай ук әйтеп китәсе килә, Бөек Ватан сугышының җиңүенә дә 75 еллык һәм бик күп төрле шундый чаралар безнең районыбызда узачак һәм республикабызда. Инде безнең тармакка килсәк, 2020 елда яңалыклар безне көтә система долговременного ухода дигән әйбер. Бу безнең социаль хезмәт күрсәтә торган хезмәткәрләр тагын да якынрак үзенең ялгыз калган кешеләренә якынайырга тиеш булалар. Булар инде 5 группага безнең бүленә. 0, 1, 2, 3, 4, 5 һәм 4-5 группалар бик авырдан яши торган кешеләр турында сүз бара. Алар ятып тора торган күпчелек очракта. Аларга инде безнең социаль хезмәткәр атнага 28 сәгатькә хәтле ярдәм күрсәтәчәк. Бу зур яңалык һәм без моны яхшы дип саныйбыз. Хөкүмәтебезгә бик рәхмәтле инде. Безне шушлай тәрбияләүчеләр биргәннәр өчен. Көчле фикер алышу астында узган чара инвалидларның проблемаларын һәм ихтыяҗларын яхшырак аңларга мөмкинлек бирде. Бала тәрбияләүдә иң күп көч гаиләгә төшә. Район күләмендә старт алган Нык гаилә проекты да үз эшчәнлеге барышында шушы асылны ачып сала. Ел дәвамында мәктәпләрдә актив эшләгән әти-әниләр комитеты бу атнада Саба гимназиясында очрашты. Биредә Мәгариф идарәсенең еллык планы нигезендә район күләм ата-аналар форумы узды. Әти-әниләр ул кызлар дулкынланып сәхнә чыгышларына әзерләнәләр. Гимназияның тату сыйныф район конкурсының җиңүче командасы бу. Алар ел әйләнә менә шулай балалары белән мәктәп тормышында актив кайнашып яшиләр. Төрле бәйгеләрдә катнашалар, җиңү яулап гимназия данын яклыйлар. Ата-аналар белән эшләү инде бик нык оешкан рәвештә бара дип әйтәсем килә. Без инде төрле конкурсларда катнашабыз. Гомумән менә мондый мәктәп белән ата-аналарның бергә бәйләнеше ул бик зур ничек дип әйтим инде, бик кирәкле әйбер дип әйтәсем килә, чөнки мәктәп белән гаилә бергә баланы тәрбияләгәндә генә ниндидер зур күрсәткечләргә ирешеп була. Тату сыйныф серләре бәйгесе район күләмендә уку елы башлану белән старт алды. Аның максаты балаларны тәрбияләүдә. Мәктәп, ата-ана бердәм булып эшләгән иң яхшы коллективны барлау, аларны башкаларга үрнәк итеп күрсәтү, популярлаштыру. Әлеге бәйгедә районыбызның һәр мәктәбендә актив катнаша. Барлыгы 5 зонада 20 команда чыгыш ясый. Муниципаль этапта җиңү Саба гимназиясе ата-аналар комитетына елмая. Аларны тәбрикләп, сәхнәгә күтәрелгән район башлыгы Рәис Миңнеханов гаилә, мәктәп бергәлектә эшләгәндә генә укуда да, тәрбиядә дә нинди дә булса уңышлар турында сүз алып барып була диде. Безнең бу ел президентыбызның посланиесе булды. Һәм инде игътибарлы куелды. Белем генә түгел, тәрбия бирү безнең балаларыбызга. Дөрестән дә минем әйтәсем килә, бик бүгенге көндә әтиләр бик каты тапшырдылар бу мәсьәләне балаларны укытучыларыбызга. Аларга укыту гына түгел, инде дөрес тәрбия дә бирү. Дөресен әйтергә кирәк, әтиләр, әнидән ул кеше юк. Һәм инде иң беренчедән бала әти-әнине таңлый. Һәм инде безнең беренче хәрефләр, беренче адымлар, бөтенесе дә әти-әнидән башлана. Һәм инде өйдәге торышы ул балада бик каты күренә. Бүген булай күмәк очрашу Мәгариф идарәсе тарафыннан тәүге тапкыр оештырыла. Залда район мәктәпләренең директорлары, аларның урынбасарлары, ата-аналар комитеты әгъзалары. Күзләр исә сәхнәгә төбәлгән. Җиңүчеләр сафында үзләренекеләрне күрүдән йөзләре елмая. ГТО нормативларын гаилә белән бергәләп район ярышында 20 гаилә катнаша. Беренчелекне зоналарда Саба гимназиясеннән Латыйповлар, Тимошактан Биктимеровлар, Лесхоздан Басыровлар, Олы Арташтан Каюмовлар гаиләләре ала.
Хантимберовлар Тимошык авылыннан. Алар без бергә республика бәйгесенең муниципаль этабында иҗади гаилә номинациясендә җиңүчеләр. 2 балалары укый, 2 яшьлек кечкенә кызлары бакчага йөри. Әти-әни сабыйлары белән бергәләп төрле бәйгеләрдә бик теләп катнашалар. Алар белән мәш килеп, нинди булса конкурсларда да катнашырга тырышабыз. Берсендәген юк дип әйтмибез. Балаларыбыз безнең белән бергә җырлап, күңел итеп яшибез. Дәресләргә дә вакыт кала, күңелле, матур тормыш белән яшәп ятабыз. Саба гимназиясеннән Гайфуллиннар гаиләсе дә иҗади гаилә номинациясе җиңүчеләре. Менә шулай әти-әниләр балалары дигәндә бар эш мәшәкатьләрен читкә куеп, мәктәп белән тыгыз элемтәдә калырга тырышалар. Оештырылган барлык чараларның да максаты үзара ныклы аралашу белән укучыларга белем бирү, ышаныч яулау. Әти-әниләрне мәктәп тормышына тарту авырдыр дип уйламыйм. Чөнки мәктәп җитәкчелеге әти-әниләр белән дөрес эш алып барса, аларны кызыксындырса, хәзерге көндә әти-әни бит ул баласы өчен бик борчыла. Ул аның мәктәп тормышында катнаша. Һәм бу авыр булды димим. Чөнки узган ел мәктәп өчен без үзебез дә катнаштык. Вакытны табабыз, кич белән дә киләбез, бөтенләй якынаябыз үзебезнең әти-әниләр белән, мәктәп белән. Һәм менә бу эшчәнлек кирәкдер дип саныйм. Һәм әлбәттә инде әти-әниләрнең вакытлары бар моңа. Саба гимназиясында старт алган әти-әниләр белән тылсымлы төн проекты да ата-аналарны уку, укыту, белем үзләштерү процессына тартуның нәтиҗәле аламы. Бу чараларда өлкәннәр дә, балалар да теләп катнаша. Мәктәптә тәрбияченә килгәндә ата-аналардан башка күршенә күз алдына китереп булмый. Чөнки бала ата-ананыкы. Балалар безнең мәктәптә бары тик кунак. Без аларны мәктәптә кунак итеп, матур итеп каршылап, шын күңелдән аларны укытырга теләп, аларга белем бирергә тырышабыз. Һәм шуны әйтәсе килә. Хөрмәтле әти-әниләр, сез бик зур көч. Бездә булмаган көчкә сез ия. Һәм шуның өчен гимназиядә без инде соңгы 5 ел эчендә үзебезнең төп ярдәмчеләребез итеп, һәр даим әти-әниләребезне чакырып торабыз. Балалар тормыш гөлләре. Алар безнең яшәешебезне бизәүчеләр, мәгънәле итүчеләр. Һәм ул шуннан да шулай булсын өчен тәрбияләүдә төрле алымнарны кулланырга кирәк. Алар белән безне форум барышында Шәмәрдән лицее социаль педагогы Эльмира Гәрәева таныштырды. Район прокуроры Зөфәр Абитов чыгышында балик булмаганнар арасында хукук бозулар, аларның җаваплылыгына басым ясалды. Ни кызганыч, хәзерге заманда укучылар артык актив, үз-үзенә ышанган, буйсынмаучанга әйләнде. Уку-укытуда мондый балалар белән эшләү мәктәп коллективы каршында да авырлыклар тудыра. Әтиләр, әниләр, балалар, укытучылар бергә аңлашуда, дустана мөнәсәбәттә эшне оештырганда тәрбияле укучы әзерләп була. Менә шуңа күрә дә бүгенге чара асылында әти-әниләрне балалары язмышына, аларның үсеше өчен битараф булмаска, актив тормыш позициясында калырга, нарасыйлары укыган белем йортлары белән килешеп эшләргә чакыру ятты. Балаларга милли тәрбия бирү кече яшьтән үк гаиләдә һәм балалар бакчасында ук башланса гына нәтиҗәле була. Байлар сабасындагы балачак балалар бакчасында моңа зур игътибар бирәләр һәм төрле үтемле чаралар уздыралар. Теманы Гөлшат Галиякбарова дәвам итә. Шагыйрә, журналист Йолдыз Шәрәпова китап сөючеләргә иң беренче чиратта балалар шагыйрәсе буларак таныш. Очрашуга килгәч тә ул иң элек балачак балалар бакчасы эшчәнлеге белән танышты, шөгыльләрдә булды. Шагыйрә белән очрашуда Саба районы балалар бакчасының тәрбиячеләре катнашты. Очрашуны балачак балалар бакчасының өлкән тәрбиячесе Лилия Вафина алып барды. Шагыйрә Йолдыз Шәрәпова үзенең тормышы, иҗаты, журналистлык эшчәнлеге белән таныштырды. Бакчага йөрүче нәниләр аның шигырьләрен ояттан сөйләде, кайберләрен сәхнәләштереп тә күрсәттеләр. Шулай ук бию осталыклары белән дә сокландырдылар. Әлбәттә, милли тәрбия бирүдә шушы шагыйрәләр белән очрашулар бик тә әһәмиятле булып тора. Без инде еллык планга да аны кертәбез, чөнки балаларны шын шагыйрәләр белән таныштыру безнең инде балалар күңелендә икенче төрле онытылмаслык хисләр калдыра. Бу балаларга бик ошый. Без Йолдыз Шәрәпованың иҗатын бик яратабыз. Аның шигырьләре һәрвакыт ниндидер тәрбияви итеп язылган. Аларны без балаларга биреп,
бәйрәмнәрдә, былай шөгыльләрдә кулланабыз. Анда бит әби турында да бар, табигать турында да, табигатны саклауга багышланган шигырьләре бик ошый инде. Һәм шулай ук әнине тыңламаса да, әбине тыңламаса да нәрсә буласы, шундый кызыклы иттереп балаларга хас итеп язылган шигырьләр. Шагыйрә Йылдыз Шәрәпованың бүгенге көндә балалар өчен 15 китабы нәшер ителгән. 2020 елда Дельфинга хат дигән ишараттагы китабы басылып чыгу көтелә. Тәрбиячеләр өчен 4 малай, бер кыз әнисе буларак та аның иҗаты кызыклы. Бала образларын, аларга хас үзенчәлекләрне эзлисе дә, өйрәнәсе дә юк. Алар безнең өйдә ди шагыйрә. Аның иҗаты да, тормышы да балалардан аерылгысыз. Ул үзе дә очрашудан канәгать калды. Узак еллар, 30 елга якын Сабантуйда эшләдем. Балалар газета, журналы бит инде хәзер. Ләкин һәр нәрсәнең үз вакыты күрәсең. Шәһри Казанга башта ничектер авыррак шикелле тыелган инде, ләкин анда да мин үз темамны таптым. Минем гаилә, күп балалы гаиләләр, ятим гаиләләр минем темаларыма. Һәм андагы балалар, менә шушындый очрашулар. Юк, барыбер шул бер иҗат. Миңа гомумән дә менә шушы очрашулар илһам бирә. Халкыбызның шушындый билимгә омтылышын, шушылай матурлык яратуын күреп торам мин менә мондый очрашуларда. Һәм алар үзләренең шушы сыйфатларын балаларга да бирәләр. Шуңа күрә мин мондый ниләрдән канатланып, яшәреп, шушылай итеп кайтам. Шагыйрә белән очрашу бер мизгел кебек үтеп китте. Очрашуда катнашучылар үзләре өчен күп кенә яңалыклар алдылар. Иң мөһиме, кечкенәдән татарча сөйләп, җырлап үскән балалар туган телләрен бер вакытта да онытмаслар. Һөнәр сайлауда юнәлеш бирү эзләнү сайлану алдында торган чыгарылыш сыйныф укучылары өчен бик тә вакытлы гамәл булырга мөмкин. Районыбыз җитәкчелеге менә шуны аңлаган хәлдә төрле вузларның укытучыларын, студентларын очрашуга дәшә. Шушы көннәрдә аграр көллият базасында Аграр университет һәм ветеринария академиясе вәкилләре катнашында эшлекле очрашу булып узды. Раилә Галявина хәбәре. Һөнәр сайлау тормышта иң җитди адым. Ул синең күңелеңә хуш килгән һәм башкаларга игелек китерә торганда булса, син дөрес юлда дигән сүз. Хәзерге заман укучылары мәктәп булсагасын атлап чыгуга зур сайлау алдында калалар. Урта һөнәри, югары белем бирүче уку йортларының иге-чиге юк кебек. Кая барырга, кайсын сайларга, аларда нинди мөмкинлекләр бар? Сорау арты сорау туып кына тора. Белемле кеше һәр тармакта да көтеп алынган белгеч. Булсын ул авыл хуҗалыгы, юл төзелеше, мәгариф, медицина өлкәсе. Чыгарылыш сыйныф укучылары белән очрашуга килгән бу кунаклар башкаларның иң дәрәҗәле олпат яшьле уку йортлары, Аграр университет һәм ветеринария академиясе вәкилләре. Күз белән кабул итә торган информация бездә күбрәк тәэсир калдыра торган заманда яшибез. Уку йортлары менә шуңа күрә дә үз эшчәнлекләрен киң яктырткан фильмнары белән уртаклашты башта. Агрономический факультет является старейшим в университете. Его выпускники, придя на село, занимают самые важные места в технологической цепочке современной агрономии. 2 елдан 100 еллыгын билгеләүче Аграр университетның дәрәҗәсе елдан-ел күтәрелә. Чөнки аграр өлкә Россиянең киләчәге. Һәм менә шушы 100 ел эчендә ул һәр вакыт Саба районы белән бәйләнештә торган. Ул инде специалистлар әзерләү буенча да, урманчылар әзерләү буенча да, һәм инде бүгенге көндә дә Саба районы, Саба муниципаль районы белән безнең бәйләнешләребез бар, өзелми. Ил җитәкчелегенең авыл хуҗалыгына игътибары елдан-ел арта. Россия һәм Татарстан буенча бу тармакта уңай якка реформалар да туып кына тора. Төрле яклау программалары аша бүленгән субсидияләр дә бик әһәмиятле. Уку йорты вәкилләре сүзләренә караганда 2020 елдан аграр тармакта тагын да яңа үзгәрешләр, яңалыклар көтелә. Укучылар бу очрашуларда шушы асылны да аңлап калырга тиешләр. Бу безнең Аграр университет тарафыннан елда үткәрелә торган безнең профориентация буенча декада бара. Инде айдан артык без 43 муниципаль район буенча йөреп чыктык. Инде бүгенге көнгә кадәр санаулы гына районнар калды чыкмаган. Хәзер без үзебезнең университетның мөмкинлекләре, нинди юнәлешләр бар, бүгенге көндә заман таләпләренә туры килгән белгечлекләр белән таныштырабыз. Әлбәттә, бу очрашуларның, мондый чыгышларның әһәмияте бик зур. Безгә әлбәттә авыл хуҗалыгы институтына теләп киләләр, белеп киләләр, бюджет урыннары бик кызыксындыра бүгенге көндә балаларны һәм әти-әниләрне.
Һәм инде алар киләчәктә үзләренең менә шушы район җирлегендә муниципаль районнарда аларны көтеп калганнарын һәм дәүләт тарафыннан шушындый зур мөмкинлекләр алда 2020-2025 елгы программалар буенча мөмкинлекләре күп икәнлекләрен дә аңлатырга тиеш без. Аграр университетта агрономия, урман хуҗалыгы факультетлары һәм инженерлар әзерләүче механизация, акча сынау белән бәйле белгечләр өчен икътисад институтлары эшләп килә. Студентларга уку-укытуда яшәү туру буенча бөтен мөмкинлекләр тудырыла. Укырга кергәндә төрле өстенлекле программалары бар. Мәсәлән, алтын медаль ияләренә, ГТО нормативларын бик яхшы үтәүчеләргә 5 балл өстәлә. Нәкъ менә 1 балл кеше язмышын үзгәртеп куйганы шул вакытта беленә инде. Бүгенге очрашу минем өчен бик кызыклы үтте. Чөнки монда киләчәктә кайсы җиргә укырга керергә һәм инде үзенең профессияны сайларга дип уйлар өчен бик зур нигезләр булды һәм бик яхшы советлар. Аннары инде презентациялар, видеолар һәм зур кешеләрнең сөйләүләре шулай ук талчоклар бирде инде. Киләчәктә нинди сфераны сайларга дип. Ветеринария академиясе Россиядә югары белем бирүче уку йортлары арасында иң беренчеләрдән барлыкка килгән. 150 еллык тарихы дәврендә ул илгә меңләгән мал табиблары, зоотехниклар укытып тараткан. Әлеге һөнәр ияләренә сорау һәр вакыт бар һәм булачак та. Безнең Саба районында гына да күп хуҗалыклар нәкъ менә шушы белгечләргә кытлык кичерә. Вакансия гел булып тора. Бу турыда чыгыш ясаган Саба районы хуҗалыклары рәисләре дә укучыларга мөрәҗәгать итеп, бу уку йортын сайларга киңәш итте. Biz килә безнең студентлар күбесенчә шәһәр студентлары бик күп, авыл студентлары бик күп. Районнап карасаң, күп белгечләр үзенең районнарына кайталар, шуңа күрә Саба студентлары бездә әз булгач, күп студентлар үз районына кайткач Сабада ветврачлар саны әз була. Районыбызның чыгарылыш сыйныф укучылары бүгенге очрашудан бай мәгълүмат алып таралды. Бүген яңгыраган киңәшләр аларга һөнәр сайлаганда юнәлеш бирүе бәхәссез. Хәзер спорт яңалыклары хакында. 1 декабрь көне Улы Шыңгар авылы мәдәният йортының спорт залында Татарстан Республикасының спорт мастеры көрәшче Салават Гайнанов истәлегенә көрәш бәйгесе уздырылды. Чарада республиканың Питрәч, Арча, Балтач, Саба һәм Казан шәһәренең авиатөзелеш районы көрәшчеләре көч сынашты. Келәмдә 2004-2005 елга иң көчле көрәшчеләр 11 үлчәү категориясында бил алышырга әзерләнә. Узган ел үз үлчәвендә җиңү яулаган Рифат Ахунҗанов быел да көндәшләре белән очрашты. Мин бик хурланам шушы көрәшчеләр белән, аларның күпчелеге мин дуслар, туганнар. Хурланам үземне. Быел ничегрәк җиңүгә өмет бармы соң? Быел әзерләндек, җиңүгә өмет бик зур. Җиңәргә телибез. Көндәшләр пока 3 кеше бар. Киләчәк көтәбез. Кешеләр көрәшәбез. Данлыклы көрәшче Татарстан Республикасының спорт мастеры Салават Гайнановның вафат булганына 5 елдан артык. Бу бәйге 2нче ел уздырыла. Мәрхүмнең туганнары, дуслары барсы да биредә. Без 6 бала үстек семьяда. Безнең Салават 5нче бала. Мин ул абыйлар инде аларның. Bizning vafot bo'lganina 5 yil yarim bo'ldi endi. 14-yilda vafot bo'lgan yu. U buni so'ytib yoshdan kurashib yurdi endi, kurashni yaqin etdi ul. Әти үрнәгендә инде. Чара район җитәкчелеге туганнарның ярдәме белән уза. Авыл җирлеге дә бу эштә үзеннән зур өлеш кертә. Бу мероприятие безнең бүтән елларны республикада буладыр. Без шат менә шушы көрәшне оештыра алганыбызга, ул безнең җирлектә туып үскән җегет, кызганыч үлем аны ерте алып китте безнең арадан. Нәрсә булса да ул безнең арада, гел безнең истә. Тантаналы ачылышта шушы авыл тумасы Татарстан Республикасының спорт министры урынбасары Хәлил Шайхетдинов, районның спорт һәм яшьләр эшләре бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов та катнашты. Салаватыбызны югалтык, ул инде безнең көрәшче генә буларак түгел, шәхес буларак бик танылган, тәртипле, гадел булган әти, дус, егет, иптәш иде ул. Инде ул Шыңгар авылында Сабантуйларда чыныгып,
анда үзенчә ролендә батырып калып, Казан шәһәрләрендә, республика күләм ярышларда җиңүләре яулаган көрәшче. Без аңа зур өметләр баглаган, киләчәктә дә инде җиңелүчәүдә Татарстан күләмендә ярышларда иң дәрәҗәле көрәшләрнең берсе булыр дип. Бүгенге көндә аны дуслары, иптәшләре һәм без аны онытмыйбыз. Зур ихтирам белән искә алабыз. Менә бу турнир дәвамлы булыр. Киләчәктә дә аның истәлегенә тарихка кереп кала торган бәйге булыр дигән өметтә калам. Олы яшьтә булуына карамастан, Салаватның әтисе Хәбир абый да биредә. Улын искә алганнары өчен рәхмәт белдереп, яшь көрәшчеләргә уңышлар теләде. Заманында үзе дә көрәшче булган, имгәнүләр, хәтта аякны сындырулар да булды. Ләкин көрәшкә булган мәхәббәт көчлерәк ди. Оештыручыларга мондый турнирны бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Моны оештыру зур хезмәт сорый, сүз. Рәхмәт бөтенегезгә. Киренке ярыш көнесен дәвам итте. Көрәшнең гаделлеге сагында баш хөкемдар Илфат Нәбиуллин торды. Җиңүчеләргә дип алдан әзерләп куйган акчалата бүләк, грамота, медальләр үз иясенә тапшырылды. Бу атна башында сәләтле балалар өчен мәктәп-интернатында Соба районының мөмкинлекләре шикле булган балалар өчен шашка турниры үткәрелде. Диләрә Җаббарова сюжетына күз салыйк. Бу дусларча ярышта шашка белән авыгучы барлык балалар да катнашты. Белгәнегезчә, традицион шашка турниры шушы вакытларда, шушы көннәрдә уза безнең. Рәхмәт сезгә менә шулай җыелып килгәнегез өчен. Безнең гомумән шашка шахмат уеннары ел дәврендә дәвам итә. Бу ярышларга гына түгел, бүтән ярышларга да без сезне көтеп калабыз. Бер нәрсәдән дә кимсенмәгез, алга таба да актив булып, шул bir яклы гына түгел, шуңа күрә бүтән спорт ярышларында да, интеллектуаль ярышларда да катнашып, тулы канлы тормыш белән яшәп булганча яшәп, Беренче карашка авыр тоелса да, балалар үз көндәшләре белән көч сынашып, интеллектуаль осталыкларын, фикерләү сәләтен арттырдылар. Миңа 12 яшь, 6-нчы сыйныфта укыйм. Мин 3-нче тапкыр монда катнашам. Шашкадан башка тагын нинди спорт төрләрен яратасың? Футбол белән шөгыльләнәм. Шашка ярышы җылы атмосферада үтте. Бәйрәм азагында һәр катнашучыга акчалата бүләкләр, истәлекле дипломнар тапшырылды. Инвалидлар 10 көнлеге кысаларында 5 декабрь көнне Соба Арена спорт сарайында сәламәтлеге ягыннан физик мөмкинлеге шикләнгән кешеләр арасында өстәл теннисы буенча ярышлар булып узды. Безнең иҗат төркеме уенчылар белән очрашып, аралашып кайтты. Илья Патыев өстәл теннисы белән агымдагы елның сентябрендә шөгыльләнә башлый. 2014 елда гарип калганнан соң Питрәч районы егете лесхоз картлар һәм инвалидлар интернат йортына килеп урнаша. Анда узган һәр чараның актив катнашучысы, шәп итеп җырлый, шашка, шахматта уйный. Хәзер менә өстәл теннисында яхшы күрсәткечләр белән сөендерә. Узган воскресенье көнне безнең лига булды. Монда Российский лига. Шунда мин икенче урынны занимать иттем. Карамаска теге 3 ай гына әле жүргәнгәмә, уже икенче урынны занимать иттем. Яңа бик рад. Даими тренировкалар ясаган очракта җиңүгә өметләр дә арта. Куллар көннән-көн ныгый, үзеңә ышаныч арта ди. Теннис уйнаган ничек, үзенә безнең үзе хәзер бөтен нибез мөмкинлегебез бар, үзе монда бөтен менә киләбез. Бөтен мөмкинлекләр бар монда. Монда килеп заниматься итәбез. Каждый воскресенье булабыз без монда. Физик мөмкинлеге шикләнгән кешеләр атнага 4 тапкыр килеп 3 сәгать шөгыльләнә. Алар арасында районыбызга гына түгел, республикабызга да күп җиңүләр алып килгән Раил Галиякбаров та бар. Спортның бу төрендә ул 2012 елдан, 2015-2016 елларда халыкара турнирларда катнашып призлы урыннар ала. Узган ел Россия чемпионатында 2нче урынны яулаган. Киләчәккә планнар бик зурлар инде. Олимпиада, Алла бирсә, шунда катнашасы. 20 елдагысына ләгеп булырмы юкмы? Менә 24 елдагысына асына тырышасы инде ничектә булса. Раилның хатыны, баласы да бар. Ярышларга күп йөргәч, дөнья буйлап дуслар да күп таптым ди. Районыбызның тагын бер горурлыгы Ләйсән Зарипова 2018 елда Португалиядә узган дөнья чемпионатында катнашып, парлы разряд буенча Чехия спортчысы белән бронза медаль яулады. Икенче ярышыбыз инде менә быел Финляндиянең Тампере шәһәрендә Ләйсән бик зур уңышларга иреште. Әйтергә кирәк шунсын, Ләйсән бүгенге көндә бердән-бер Даун синдромлы теннис уйнаучы спортсмен Россиядан. Россиянең данын яклады ул, бик актив булды. Чемпионат Европада финалга чыгып,
личный разрядта серебро алды, 2 генә очкога калышты англичанка спортсменкасыннан. Әгәр инде бүтән Европа илләрдәге спортсменнар белән чагыштырсак, алар 25-шәр ел, 15-шәр, 17-шәр ел уйнаучы спортсменнарга каршы тора алгач, бу зур уңыш. Финляндиядә инде без алтынны алдылар алар парный разрядтан һәм смешанный разрядтан Италия спортчысы белән көмеш медальгә лаек булдылар. Хәзер без менә бүгенге көндә Турциядә 20 елның 31 марттан 7 апрельгә хәтле Анталия шәһәрендә узачак Трисомные игры мира әзерләнеп ята. Инвалидлар арасында узучы бу ярышның тантаналы ачылышында 35ләп егет һәм кыз көч сынашты. Җитәкчеләр аларга рух ныклыгы, яңа җиңүләр теләде. Саба муниципаль районы кубогына яшьләр арасында киберфутбол буенча турнир тамамланды. Турнир агымдагы елның ноябрь айында Саба муниципаль районының авыл җирлекләре территориясында узды. Зона этапларында катнашу өчен районның 15 авыл җирлегеннән 14 яшьтән 30 яшькә кадәр булган 150дән артык катнашучы заявка биргән иде. Турнирда бердәм Россиянең яшь гвардиясе Бөтен Россия сәяси партиясының Саба төбәк бүлеге, Саба муниципаль районы башкарма комитетының яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге оештыра. Финал этабына 4 җирлектән сайлап алу этапларында катнашкан 8 кеше үткән. Менә бу чемпионатның район буенча бүген именно беренче көнне уздырылу очраклыгына түгел, бүген безнең Бердәм Россия партиясына 18 яшь. 2001 елның 1 декабрендә башта Отечество и единство дип исемләнгән партия бүген көндә Бердәм Россия партиясына 18 яшь. 3 еллык оешкан шушы спорт төре именно хәзерге яшьләрнең мәнфәгатьләрен канәгатьләндереп. Фәрит Зарипов Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Марат Галиевның районда киберфутболны үстерү максатыннан техник җиһазлар сатып алу өчен 15 000 сумлык сертификатын тапшырды. Безнең 2 ноябрь көнне әлеге Саба районы кубогына яшьләр арасында Саба муниципаль районы кубогына безнең инде илгар ителгән әлеге ярыш 2 ноябрь көнне без башлап җибәрдек менә Түбәнче авыл җирлегендә, 10 ноябрь көнне булды Сатыш авыл җирлегендә, 17 ноябрь көнне Ябылыштау һәм инде 24 ноябрь көнне безнең бу булыбызда Шәмбәрдән авыл җирлегендә һәм инде әлеге җирлекләрдә безнең 1 һәм 2 урын алган безнең финалистларыбыз бүген менә 1 декабрь көнне шушы финал уеннарында катнашалар һәм инде әлбәттә безнең җиңүчеләргә бүген Саба яшьләр спорт һәм яшьләр бүлеге исеменнән безнең бүләкләр һәм дипломнар һәм инде җиңүчегә әлбәттә кубок каралды. Хәзергә уйнаучылар җан атарлар күп булмаса да, аларның саны әкренләп үсүгә таба бара. Спортның бу төре популярлашып китсә, тулы заллар җыелыр дигән ышаныч бар. Это действительно очень интересный и новый формат для нашей молодежи, потому что это новое, не все люди у нас подготовлены физически, чтобы заниматься физическим спортом, заниматься футболом, но вот этот новый формат, который дает новое видение, новый вектор для развития молодежи, для организации их досуга. Турнир бер форматында төркем системасы буенча үткәрелде. Читтән карап торышка гади уен сыман тоелса да, шактый үзенчәлекле. Көндәшне җиңәр өчен уйларга, тырышырга кирәк. Нәтиҗәләргә килгәндә районның иң яхшы киберфутболчысы дип Ильфан Каримуллин танылды. 2нче урында Айнур Мөхәммәтшин. Рәдис Хафизов 3нче урынны яулады. Районның яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов барлык финалистларга диплом, призерларга бүләкләр тапшырды. Хөрмәтле телевизор караучылар, Саба дулкыннары телевидениесенең адна информацион программасы тамам. Безнең тапшыруны кабатлап, экраннарда күрсәтелгән сылтама аша кирип карый аласыз. Киләсе очрашуларга кадәр исән-имин булыгыз.